Казан университетінің икенче бинасында Татмедиа династиялары күргәзмәсе ачылды. Аны хәбәрчебез Дина Нәҗметдинова күреп кайтты. Татмедиа холдингында журналистика өлкәсендә хезмәт куючы гаиләләр бихисап. Алар арасында аталы улы, аналы кызлы, ирле хатынлы, абыйлы, энеле, апалы, сеңелле эшләүчеләр аз түгел. Биредә танылган журналистика дөньясында эз калдырган һәм бүгенге көнгә кадәр әлеге өлкәдә көч куйган журналистлар. Bizning için bir kadardı şarayında bu çünkü bizim jurnalistler arasında dinastiyalar bek көп. Bizim fakültette jurnalistika bölümünde okuyan studentler arasında da dinastiyalar bugün de okuşular etik mene bugün de bizde ilk estürken onların etiyenileri bizde okuyanlar. Birinci tapqır әлеге күргәзмә Россия матбугаты көне уңаеннан тәкъдим ителгән. 5 ай дәврендә берничә тапкыр үзгәртелгән һәм тагын да тулыландырылган. Беренче версияда Татмедиа акционерлар җәмгыятендә хезмәт куючы гаиләләр булса, соңгы версияда стендлар күләме буенча артып, Татарстан Яңа гасыр телекомпаниясе, Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясеннән дә журналистлар истәлде. Şu binada okuduk indi biz. Falan yıllar önce şunu tamamladık. Buna indi nişek diyeyim eteyim. Benim kızım da şusunda okudu. Aysalı mümkünlük doğdu. Ol benden soradı indi. Eti kaysında okurga iken dedi. Ben ettim. Tatar bölümü de var. Jurnalistika bölümü de var. Tatar bölümünden de mügallimlik itu işleri var, vazifeleri var mı? Tamam da praktikalar uzağında mekteplerde uzarga Türkiye'de. Indi jurnalist olsan seni ya televizyonda ya gazet jurnallarda sen praktikada uzasın, jеңілірек de okurga degen idim. Ol baribir ikisine de okurga kirdi. Lakin şundan söyladığın jurnalistikani söylab aldı. Hem elbette ol anga yakınlak oldu televizyonda işlev. O televizyon jurnalisti, radyo jurnalisti buna bugün gündeyim o tertip radyosunda işleydi betigindeyim. Endi bizning anamız Feride o şulay buna anda da şu küresinde bizning Aysalının talantı deb etiginde ama kuşkendirinde burada buna neydi tavşurlar alıp barganda anın mandi ustalığı talantı var Feride'nin de gerçeği alar hali aşılıp bitken tugul deb etiginde talantlar aşılıp bitti deb etelmeyim. Күпчелек геройлар бергә журналистика факультетында белем алалар. Соңра кавышып гаилә кырып җибәрәләр. Алсу һәм Аяз Исмагиловлар гаиләсе моңа ачык мисал. Дөресен әйткәндә, менә шу университетта укып чыкканнан соң, ничәдер дистә ел үткәч, шу университетның иң тантаналы залында, иң зур чаралар, иң мәртәбәле чаралар үтә торган залында синең фотографияң күргәзмәдә булу бик зур горурлык һәм моны аңлатып бетереп булмый. Шуннан да бик зур горурлык, мин шуннан да бу профессиянең бер лаеклы бер вәкиле икән дип уйлыйсың, бик горурланасың, бик сөенәсең. Һәм минем үземнең журналистика юнәлешен сайлаганыма бер көндә үкергәнем булмады. Мин бу профессияны иртән уянганда сагынып уянам. Алсу белән бер дә бахыслашкан юк, чөнки безнең шул өлкә бер булса да, ничек дип әйтим, специализация. Гаиләдә ике баш редактор Илмира һәм Илдар Закировлар журналистлар гаиләсе. Икесенең бергә журналистика хезмәте стажы 90 елдан артып китә. Иләрдә журналистика утравы, командировкалар, төн утырып языласы мәкаләләр, көтелмәгән вакыйгалар, шәһәрләр һәм илләр. Журналистика белән бәйле матур шырлар безнең барысы да хәтердә, альбомнарда, истәлекләрдә һәм Мәскәүдәге укуларда моңа керә торгандыр. Башка шәһәр, башка республика журналистлары белән аралашулар, тәҗрибә уртаклашулар да керә. Һәм без бик горурланабыз шушы Казан университетында белем алуыбыз белән. Бик шул кадәр күп нәрсә биргән ул безгә. Киләчәктә әлеге күргәзмә тагын да киңәячәк һәм журналистика өлкәсендә хезмәт куючы гаиләләр тагын да күбәячәк дигән теләктә Дина Нәҗметдинова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.